Hayırlı sıhhatte muhterem millettaşlar. Başkurtlar programıhın әзірләүсі ижади түркім исеменен студиялahıды Рафик Ахмачин сәлемләй бүгін тапшырылда. Умырзая фольклор ансамблі менен танышабыз. Benim nesiliydi, xanlar zamanından kile. Сақмағыш районының Яңы Қаряуды ауылы тарихы. Ресейдегі мұсылман дүниясына нендейдер зиян келтіру ойы менен ішленген ойдырдық ойлайды. Қарауанхарай мәсітінен хуңғы яңалықтар. Районның Ялты қаласында яшаусы Давари Семилбаевтың іштегі. Скайп аша бәйленішті Украина. Бұл фольклор ансамблінің репертуарында үст истенен ашу башқұрт халық ері. Шулайық улар үддәрелі бәйіттер, мүнәжеттер ижат ите. Республика халық ижады фестивалі лауреаты Ишимбай районының Этқыл ауыл мәдәниет юрты янындағы Умырзая қатын-қыздар фольклор ансамблі ошы төбәкті танылған ижади коллектив. 1912 елғы Ватан соғышының 200 еллық юбилейіне улар халық ердарынан ғана тұрған программа менен сығыш яхана. Авылда бер генә мәдәни сарала был ансамбльдән тыш узгарылмай. Унда сагау моңлы иң мөһиме халык ижадына гашык кешеләр йыелган. Ансамбльдән иң өлкән агзаһы Рәйлә апай Кылмырдинага 79 яшь. Тарихыбызды онытмау, яугирләребезнең исемнәрен мәңгеләштерү һәм киләсәк буынга аманат итеп калдыру нияте менән 1812 елда булган Ватан соғышы осырындағы бәйет, құбайыр, мүнәжәттәрді үйрәнеп, һеҙгә ишеттірмәксі булдык. Халык йырдарында йырланганы Каһым Мырдашев тарихи шәхес. Улы бүгенге Стәрлетамак районының Аюсы авылында 1778 елда туган. Ватан сугышында улы полк командиры була. Әмма туган яктарына кайтып бит алмай. Тура һүҙле гадел командирды юлда агаулагандар дигән риваяттар бар. Ыткылдар Каһым Түрәне үзләренең батыры дип исәпләй. Был гаҗәп тә түгел, сөнки төбәк яугирлары Көнгәк тауына йылып сугышка кузгалган. Каһым Түрә йырынан башка Кобайырдар да бар. Бауын буянса, бары тілді хүйлерлік, яуға үлгі болырлық, батырлығым қылмам. Ақ изелден ескен хау, жүрегіме таш болған. Иркеленген ақ тәлім, құрттың қозға аш болған. Хугыш тураһындагы йырдарда мөхәббәт темаһы көсле. Кавыша алмайынса айрылган Акмәмбәт менән Айһылыуның йырыны борын был яктарда еш йырлагандар. Умырзая фольклор ансамблінің тарихи темаға арналган программаһында башкорттарның яуга китеүе, уларды оҙатыу йырдары, һалдат мөнәжәте, бәйеттәр, оҙон һуғыш юлын үтеп тыуған илгә әйләнеп ҡайтҡан батырҙарға дан йырлау да бар.
Ягъни йырдарды тыңлаганда тамашасының күз алдынан тотыш бер дәвер уза. Яуы еткән Мәскәүгә булса ала тораты, яуы еткән Мәскәүгә булса ала тораты. Хай, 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 хәерләнмәк булаты. Хай, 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 юлыйдан тигерде, бөтәбездән көләде дә булса анан керәте, бөтәбездән көләде дә булса анан керәте. Хай, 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 түрдән урын. Ансамбль авылда гына түгел, ошо төбәктә һәм республикала узгарылган мәдәни сараларда ла ихлас катнаша. Улар Тере Шишмәләр халык иҗады республика фестивале лауреаты. Быел уның оешуына 5 ел. Төпкөл авылда яшәйбез дип төшенкелеккә бирелеп ултырмай улар. Халкыбыз гәүһәрләрен таныта һәм тарата. Сакмагыш районының Яңы Карьяузы авылы тарихын барлау өчен Иске Карьяузы авылы үткәненә күз салыр кирәк. Иске Карьяузы үзе бүгенге көндә Карьяузы исемен йөрөткән Түбән Карьяузы, Урта Карьяузы, Яңы Карьяузы, Сөяле күл Карьяузы, Ленин Карьяузы, Шишмә Каран Карьяузы, Ягыр Карьяузы дип аталган 7 авыл тарихын үдесенә ала. Райондың Яңы Коты, Яңы Балтас авылы советы биләмәһенә караган 14 авылы борын Елан ырыу башкорты Супты Кулхариндың йөре булган. Минем нәсел инде ханнар заманından килә, ул Кусари дигән бабай булган инде, ул күп җирләр биләгән. Шуны малайы Шупты бабай тоже арыгына җир биләгән. Шул малайларына бүләк иткән. Минем карт әтәй Юныс, минем үзем Таһир инде, Җылан нәселеннән инде, үзем башкорт инде, алар башкорт булыр, мин дә башкорт. Супты Кулхарина 1673 елда килешәү нигезендә Казан ягыннан килгән татарларны үз биләмәһенә индерә. Беренчеләрдән булып Атаба башкорт йөренә Җәмәй Дүсәев килеп төпләнә. Килеп утырган типтерләр, аларның җирләре булмаган. Аларга җир бүлеп биргәннәр, һәм шуннан гына килеп чыкканы. Бу җирләр булар башкорт җирләре булганнар. Супты бабай биләмәләренең бер өлешен Йосыф Тевкелевка хата. Помещик был йөрдәргә крепостной крестьяндарын килтерә. Шулай итеп авыл өс өлешкә бүленә. Иң башта авыллар эше белән билгеләнәләр. Крестьян эше югары эш, урта эш типтәр эше дип атала, түбән эш башкорт эше дип атала. 1736 елдан соң бу авыллар аерым авыл булып бүленеп чыгалар. Һәм бу авыл атала типтәр Карьяудысы, урта Карьяуды, крестьян эше атала крестьян Карьяудысы, инде башкорт эше Түбән Карьяуды дип атала. Менә шушы авыллардан тарала да инде безнең авылның төп нәселләре. Башкортстанда Столыпин реформаһы Рәсәйнең башка төбәкләреннән берни тиклем аерыла. Чөнки башкортлар гына асабалык хукугына ия була. Аграр реформа башкортларның был хукугын юк итүгә корылһа ла, йер бүлгәндә хөкүмәткә йерле халык менән исәпләшергә туры килә. Авыл 14 исемен йөртә, чөнки 1859 елга кадәр туган ир балаларга 14 ушлык җирләр бүленә. Алар үзләренең җирләрен алып, аерылып чыгалар. Ләкин җирләр бик яхшыдан булмый, чөнки типтәрләр алар кимсетелгән халык нәселеннән бит инде. Аларның җирләре ташлы һәм урман җирләреннән була. Икенче шушы авылга нигез салына, менә Таһир бабай әйтеп китте. Таһир бабайның шәҗәрәсенә без кайтып калдык бит инде. Менә Таһир бабайның шәҗәрәсе буенча Йосыф бабай 1913 елны беренче булып күченүчеләрдән тора. Алар инде Удил җирләренә күчәләр. Удиляция иткән сүздән дә алына, һәм Удил җирләре ул патшаның махсус шәхси үзенең җирләре була. Тиздән майлы калъя өчен ызгыштар башлана. Күсеп килгән халык йер хуҗалары өлешенә кул һуда. Уртада читтән куела. Ни өчен дигез? Чөнки ике авыл арасында тынычлык булмый. Чөнки 14 душ халкы әкертенеп Удил җирләренә дә керә. Һәм аларның урманнарын кисәләр, аларның көтүлекләрендә малларын йөртәләр. Яшьләр арасында да бик дуслык булмый.
Хәтта Нәби шишмәсенең үдел ягында була. Нәби шишмәсенә үндүр душларны кертмиләр. Бу өлкән буын кешеләре сөйләү буенча шишмәгә төшерми торган булганнар, шишмәне саклап торганнар. Ондан соң мәчетне сүткәннән соң, менә шушы ике арага клуб төзиләр. Клубның ишеге үндүр душ ягында кала. Икенче көнгә үк пранзаран китереп, ишекне үдел ягына куялар. Менә шушындай аянычлы хәлләр бик күп еллар дәвам итә. Кыз да бирмәгәннәр, килен дә төшермәгәннәр. 1936 елда авыл уртаһындагы ситән алына. Ике халык тыгыз аралаша башлай, катнаш милләтле гаиләләр барлыкка килә. Башкортостандагы башка төньяк көнбайыш районнарындагы кебек бында ла укыту татар телендә алып барыла. Асаба халык дисәмә елдары туган телен өйрәнә алмаһа ла, елан рау башкорты икәнен онытмаган. 1936 елда туганмын. Шушы авылда туып, шушы авылда яшәп, шушы авылда үләргә инде. Булай мин читтә мәзәр йөреп акча эзләп йөрмәдем. Күп бирсә шуңа риза булып яшәдек. Аллага шөкер. 5 бала үстердек. Балалар бөтенебез дә читтә дигән район ичендә генә. Шакмашта Тüpşük malay bilen de özümüz avda yaşayız şimdi. Biz şimdi Cılan Aravun'dan da biz şimdi 50 de full jir alıp jir hujası olup yaşayın. Кызганычка каршы яшьтәр туган yerine ереккән аксакалдар өлгөһен дәвам итәргә ашыкмый. Халык ханы елдан ел кәмей. Шулай да яңа кар яудылар авылда төпләнүсе һәр гаиләгә куана. Һәр бер сабыйда туган авылның киләсәген күрә. 2007 елдың декабрь айында Ырымбур қаласындағы Караван Харай мәсетін Әмир Рахматуллин һәм уның яклы кешеләр басып алгайны. Ырымбур қаласы Ленин районы суды өлкәнең граждандар эшләре буенча суд коллегиясе уның рәислеген гамәлгә яраксыз дип таныны һәм уга мәсет бинаһын бушатырга кушты. Әмма иман йорты җирәһендә бәхәс һаман да тынмай. Янсура районының Ибрай авылында 1963 елда язып алынган Көпәш исемле риваяттә Ырымбурда иң тәү башлап Ямбәк хан йорт салган. Был кала күп вакыт башкортлар кулында булган. Улар үзләренә кунак йорты Караван Харай халдырган, мәсет эшләткән. Ошо Караван Харай баксаһына безнең Садалы буеннан Карагай алып барып утырткандар. Караван Харай өчен күп кенә ызгыш талаш булган. Шул вакытта башкортлар Караван Харай баксаһында үстергәндәр икән кушылсак. Хас дошмандар безгә нишләр тиһең, ете рау башкорт бер булһак дип йырлагандар. Был йыр 19-нчы буатта иҗат ителгән. Әмма унда әйтелгәнсә ызгыш һаман да дәвам итә. 4 елга һуҙылган суд ултырыштары һөҙөмтәһендә мәсеттең ысын мөтәвәлиәт ағзалары 2012 елдың август айында мәсеттең аскысын, мисәтен кире кайтарып алуга өлгәште. Шуга карамастан килеп туган бәхәстә һәр ике якта үзен хаклы дип исәпләй. На сегодняшний день я продолжаю являться имам-хатыбом мусульманского религиозного объединения Караван-Сарай, то есть выбранный обществом мусульман, которые здесь. Әмма ысын мөтәвәлиәт ағзалары уның был белдереүен ялган тый, сөнки ул вакыйганың сыгышы 7 елдың 26 декабрендә булды ул. Безгә инде мусульмандарга төшендермәенсә Әмәтбай Гумеров хәдрәт Караван Харайдың өлкән хәдрәт инде имамы ниндәйдер бuna һөйләшү дип әйтәбез. Губер аркаһында кайдандыр ул Рахматуллин табып үзенә китереп шул документларын печатын биреп аны имам итмәк булды. Шундыктан безнең инде шул вакытта бәрелеш китте аның менән. Ул үзен инде как менә мусульманнар оешмаһы хайламайынса үзен игълан итеп самозванец дип әйтәген шулай кирип утырды үзен. Мәсет уставы буенча имам хатипты 16 агзанан торган мөтәвәлиәт агзалары гына тавыш бирү юлы менән хайлай ала. Әмир Рахматуллинга каршы торган ысын мөтәвәлиәт агзалары без уны имам итеп хайламанык. Ул уставка һәм канунга каршы килә дип исбатлай. Иң атака судтың менә карарында менә монда определение менә укып үтәймәл әйтеп килгәннәр рус әйткән. Судман решение суда менә Рахматуллин Самир Амигулович не является ни председателем, ни имам-хатыбом, ни членом РО Караван-Сарай, а следовательно не должен чинить препятствия в отправлении религиозных обрядов во всем здании мечети.
не может иметь там своего кабинета или иного рабочего места, вправе посещать мечеть только как прихожанин тебе язылып решение суда китерган. Судтың шундай карарлары булып та ызгыш тартыш һаман да дәвам иткәс, мәсет вакытлыса ябылган. Речь не идет, конечно, о закрытии. И сразу оговорюсь, что к приостановлению деятельности мечети органы государственной власти не имеют никакого отношения. По заявлению имама Файзулина была создана комиссия под эгидой прокуратуры Оренбургской области, которая провела выездную работу на территории мечети, куда были включены представители надзорных органов, органов, обеспечивающих соблюдение законности в сфере охраны памятников культуры. И был подготовлен акт этой комиссии, он, безусловно, у нас имеется, в котором были указаны те недостатки, которые фактически мешают нормальному функционированию мечети. И руководитель религиозной организации, чья подпись стоит под договором на безвозмездную аренду этого помещения, принял решение приостановить деятельность мечети до устранения выявленных недостатков. Әмир Рәхмәтуллин мәсеттің ябылуын дингә каршы сыгып дип баһалай. В Уголовном кодексе Российской Федерации есть статья 148, где сказано препятствование оправления своих религиозных потребностей, это является уголовной статьей. И те люди сегодня, которые прикрываясь то прокуратурой, то Министерством культуры, областной администрации, закрывают эту мечеть, хотя ни прокуратура, ни областная администрация говорят нам, что мы никакой санкции на закрытие мечети не давали и давать не можем. Это не наша компетенция. Әмма Караван-Һарай мәсете дин йортыгына түгел бит әле. Ул Росимущество карамагындагы архитектура кумарткыһыла. Әлеге вакытта суда техник инвентаризация документтары буенча мәсет күпме майдан биләй, шуларның барыһын да мөтәвәлияткә кайтарып бирүне таләп итә. Документ буенча мәсете барлыгы 264,4 квадрат метр майданды биләй икән. Комната омовения для мусульман дигән yerдә инде борын анда мәйет юу бүлмәһе булган. Шул мәйет юу бүлмәһендә инде тәһаратханала булган. Шуны инде хәзерге вакытта кирнән үзләренә ятак хәмәк формула иттереп, ошо Кавказ халкы эшләп алган. 4кә бүлеп, һәрбер комнатаһында инде полыхлар тибетек брезентлар белән бүлгәннәр дә 4кә, һәрбер комнатаһында 4тәр агастан эшләнгән кушеткалар тора. Шунда инде минең генә түгел, инде башкаларның да менә яшайдыр, анда инде килгән азиат һәм дә Кавказ халыклар шунда квартира бастырып китәләрдер дип уйланым инде. Как перевалочный пункт дип атаяган шулай. Мәсет тирәһендә туганы гауга, талаш тартыш һис кенә лә ислам тәгълиматына туры килмәй. Урындагы мусулмандардың бердәмлеген емерү һәм бәлки әйткәндә моны даими Россиядәге мусулман дөньяһына ниндәйдер зыян килтерү уйы менән эшләнгән уйдыр дип уйлыйм. Уйламас yerеңдән уйлыйм, чөнки бездә моны өлкәләр бит инде Караван-Һарайдан алда Бугырстанда нисәмә ел буена булды. Шундай низах бит инде Куандыкта булды, шундай ук хәл Новотроицкида булды хәл. Шулай итеп урындагы мусулмандарды бер-беренә ниндәйдер төркемдәр барлыкка килтереп, бер-берсе белән берләштереп, талаштырып, шунан тагын бит инде тырышалар бында мусулмандардың арасында башкорт менән татарды талаштырырга. Урындагы башкорт татарды Кавказ халыкларына каршы куярга, Орта Азия халыкларына каршы куярга. Шундай эшләр бара бит. 2012 елның ноябрендә мөтәвәлият агзалары имам хатип итеп өлкәнең иң абруйлы мусулмандарының береһе Әнүр Вахитовты тәгаенләгән. Караван-Һарайдың барса булган элекке документаль әйтәйек корылыштарын кирнән тергедеп, кирнән договорлар состав итеп, иң беренче бunda мөһиме реставрацияны карау. Адәм баласына кыйынчылык, авырлык килсә, алар һәр вакытта мешитләргә килергә тырышалар. Шунда гына киңәш табып, дуга кылып, менә Алла Тәала теләкләрен кабул итеп һәм дә дөньяви ягыннан үзгәртешләр кертеп, адәм баласы бәхеткә ирешә. Шуңа күрә менә шул вазифаларыбызны үтәргә ниятебез дә бар, ләкин баягы әйткәнчә, без шушы эшләребездән мәхрүм булып калдык.
Башкорттар программаһының иҗади төркеме был бәхәстә аңлатуды һорап Ырымбур өлкәһе мусулмандарының диния назараты мөфтие Хайруллин Абдулбарый хәзрәткә мөрәҗәгать иткәйне. Ул әңгәмәне баш тартты. Олы дәрәҗәле дин әһленең был кылыгын ничек аңларга? Битарафлыкмы, әллә уның үз фикере я карашы юкмы? Мусулман өчен иң изге йорт мәчеттәге хәл вакыйгага шәригать кануннары буенча җавап табып була бит. Ә бүгенге Караван-Һарай мәчете үз язмышының хәл ителүен көтә. Кем файдаһына булыр ул? Төрле дәверләр кисергән мәчет киләсәктә лә күзсез умарта кебек буш тормасмы? Адан тавыштары яңгырармы уның манараһынан? Көпәш карт һау буйлап малыгыз, күңелегездән тыныслык китертеп юраганы юш килә. Караван-Һарай халынгандан алып уның тирәһендә талаш тартыш 21 буатта ла тынмай. Хөрмәтле тамашачылар, бүген безнең менән Skype бәйләнештә Украина. Һаумыгыз Далари сагай. Һаумыгыз. Украинаның Ялта каласында яшәүче Далари Семилбаевтың ишетәһегез. Һез кайһы яктан? Мәләү Израиль Түбән Таш авылында туганмын 1952 елда. Түбән Таш авылы бәләкәй генә авыл. Ул да Нүгеш хугаклагысыннан 5 километр түбәндәрәк кенә 30 йорт кура булган авыл. Ул авыл ни белән данлыклы? Ул шагыйрь Сәлман Якуповтың туган авылы, шуннан Денис Буляковтың атаһының авылы. Түбәнге Таш авылныкылар Юрматы кабиләһенә караймы? Юрматыла, ядрәк алар бер ягына да китәләр. Аларның тамырлары шулай катнаша. Оешма агзалары ниндәй эшләр аткара? Башкортстаннан сыгышы булган кешеләрне барысын да бергә оештырып, шул үзебезнең җәмгыять тарафына җыябыз. Әйтергә кирәк, үзебезнең байрамдагы ничек бара? Инде шатланып кына әйтергә теләйм. Без инде рәсми рәвештә үткән елда җәмгыятьнең 15 еллыгын шул үткәргән вакытта кала хакимияте безгә байрам чараларын үткәрергә акча бирде. Шуңа шатлыклы. Безнең башкорт җәмгыятенә культура үзәгеннән аерым бүлмә бирелде. Мин әйткем килә, безнең Россиянең касабаһында даже башка җирләрдә бик тә башкорт җәмгыятьләренә игътибар алып, бүлмә биреп, аларга инде ярдәм акчалата, матди ярдәм бирүсе булмай дип ишеткән бар. Шуны гына әйткем килә, безнең башкорт җәмгыятен югары культуралы булган өчен ярдалар. Кала эчендә булган сараларды без катнашабыз. Инде мин әйткем килә, үзебезнең башкорт җәмгыятенең мин байракчысы дип гына үземдә. 2 метрга 1 метр зур байрагымды кулыма алам да, беренче майда инде милләттәшләребезне милли киемгә киендереп, шул митинглар үтәбез бергә башка кешеләрне. Кешеләр шатланып, каршыларына Даларис килә дип таныштарыбыз әйтә. Мин горурланам, кайда гына ситтә генә яшәһәк тә, үзебезнең гореф-гадәтебезне, үзебезнең битебезне хаклайбыз. Тимәк, күп милләтле Ялтыла башкортлар турында беләләр икән. Безнең башкорт икәнебезне Киев каласындагы мәдәният министрлыгында да беләләр. Мин үткән елда, элекке елда 2 тапкыр катнаштым. Бөтен Украинаның шагыйрьләр форумында катнаштым. Инде бардым янда башкорт шагыйре исемен күтәреп бардым. Далари сагай, туган халкыгызга ниндәй теләкләрегез булыр ине? Туган халкыма исәнлек, хаулык теләйбез. Киләһе көннәрдә инде югарлыктар һәм да безнең редакция коллективына инде эштә уңышлар теләйбез. Инде иң мөһиме хаулык һәм киләһе көнгә ышанысыннан яшәгез. Әңгәмәгез өчен рәхмәт, Далари сагай. Юл төшкәндә Башкортстанга ешрак кайтып йөрегез. Һау булыгыз. Тапшырудың язма вариантын www.tvhzqrb.ru сайтында карагыз. Тәкъдим теләктәрегезне әле экранда күренгән электрон адреска яки Өфөләге 251-7392 телефонына шылтыратып yetkirергә мөмкин. Бунан тыш Башкорттар Хызык ТВ Skype адресы эшләй. Һау булыгыз, дөньяны башкортса карагыз.